В городе неспокойно. Двор идет на двор. Улица на улицу. Район на район. Бьют друг друга. Бьют инакомыслящих. Бьют за то, что оказался на чужой территории. За то, что волосы слишком длинные. Или майка иностранная. 1989 yıl Tatarstanda yaş ösmürler arasında cinayetçi türkümlerinin şaşak atқан vaqti. So'ngroq ol Qozon fenomeni deb atalib yurtira başlay. Тебя били? Очень часто, почти каждый день. Даже доходил до того, что очень часто уходил с уроков. Birinchi cinayetçi türkümler 70 yıllarda uyuşa. Eng belgilisi Teplep. Turabara Qozon mikro rayonlarının öz türkümler uyuşa. Onlar arasında eng belgililari Xaritoktash, Pervaki, Jilka, Tukayevskiy. Yaş o'smirlar ikkiga bo'linadi. Birishi turkumda turuvchilar, ikkinchisi turkumga kirmovchilar. Ularni Chushpan deb atab berdilar. Qo'ybirovlar Chushpan so'zin Tatar tilidan kirgan deb tasoniy. Gruppirovkalarda kimlar ko'proq bo'lgan? Tatarmi, Urusmi? Bu so'rovga javob yo'q. Turkumlar internasional bo'lgan. Benim Irak'ta paralel dünya idi çünkü min Qozonda uqsam da, anda yaşasam da min andi uram türkümleri bilen özüm işraşmadım. Hem Qozon fenomeni degan tushunchani biz literaturniy gazetadan o'qib bildik birinchi. Ayrim jinoyatchi turkumlar bir turli kiyitib yurgan. Masalan, Jilka ham Chayniki yigitlarini qizil shapkadan gina yurib tegish bo'la. Turkumga kirgan yosh o'smirlar diskotekalarda to'garak qurib biylar. Onda chet yotlarni kiritmaylar. Ana nindir bir ayrim Qozonga gina xos fenomen etib qabul etuv yo'q edi. Menimcha ol Kurskida da bo'lgandir, Donetskida da bo'lgandir. Moskvada da, bilmem, tilasa qaysi yerdan da, Novosibirda da. Lakin Qozondagısaның нәрсәсе белән кызык, асылда анда менә бу урбанизацияга эләгеп, әтиәниләре Qozonga күчеп килгән, ләкин балалары инде Qozonda туып үскән. Бер яктан алар милли тамырларыннан да киселгән, икенче яктан алар урыс миллилегенә дә кирә алмаган, чөнки урыслар ничек ул син татар булгачтан урыслар сине кабул итми, син аны автоматик ул культураны, субкультураларны аны автоматик кабул итмисең, акшанда ал шуңа шуның арасында яшәргә, тәрбияләнергә тиеш. Һәм алар менә шушы тегендә дә барып кагылмаган, монда да барып кагылмаган маргиналлар булып үстеләр һәм бик җиңел генә шуның нәтиҗәсендә, шуның аркасында бик җиңел генә криминал дөньяга кирип киттеләр. 1989 yılda kriminal turmuş yuqarı noktasına җитә. Qozonda gына да яшь үсмерләр 950 җинаят кыла. Bu барлык җинаятьләрнең 4тән 1 өлеше дигән сүз. Мәсәлән, 80 елда яшь үсмерләр кылган тәртип бозулар бары 8% гына булган. 1989 yılda studentlар демонстрациясы уза. Алар шәһәрне гопниклардан чистартуны таләп итә. Шушы урам җиренә кайда белем алучы беренче курс студентының үтерелүе сәбәп була. Аңа кадәр Qozonda белем алган 6-нчы сыйныф укучысы да үтерелә. Шуннан соң Qozon феномені турында Көнбатыш матбугаты да яза башлый. Германия, Австрия, Испания, Швейцария журналистлары Qozondan репортажлар чыгара. Шушы шаукымнан соң группировкалар җыелу урындарын үзгәртә башлый. Qozon феномені 90-нчы еллар ахырында гына юкка чыга дип санала.